Балык тоту үшін суға етмелер батыру тыйыла. Күзетшілік органнары сулықларына контрольда тұта. Республикада 5 июнге қадар етмелерде балық тұтарға ярамай. Мұның үшін штраф қаралған. Қағиделерінің үтелішін балықларны сақлау инспекторлары күзеті. Рейтларының бірсіне хабаршы бізде шықты. Су ағымы бойынша зүйе яғына таба. Балықшылық инспекциясы қызметкерлері экипажы түрлі урынларға бөлінген. Моторлы күйме Идел елғасы құлтықлары ашауыза. Инспекторлар балықшыны ерақтаны көріп алды. Бұл ике ирод Идел бойында байтақ балық тұтарға үлгергеннер. Өзлері инспекторларға елғаға бірінші топқыр қармақ білен тұтарға шықтық деп ұшандырыға тұрышалар. Балық тұтуны тыю турында ишетмеулерін әйтәләр. Қазір балықшыларға 5000 сумға қадар штраф төлерге туры келе. 25 апреля по 5 июня 25 апрельден 5 июнге кадәр балыкны кырыяр буйларынан бары тик кармак белән генә тоту рөхсәт ителә. Башка төрле җиһазлар кулланып көймәләрдә тоту тыела. Закон бузучыларга карата административ хокук бузу турында акт төзелә. Бу ирод үзе кармакка эләкте. Аны камышлыкта инспекторлар күрде. Инспектор охраны. Как у нас? Спрятались от нас, нет? Кармактан тыш башка җайланмалар белән дә балык тотучылар очрый. Тик браконьерларны тотуы кыен. Ятмәләрне суга караңгы вакытта батыралар. Таң атканчы тартып алалар. Тимердән ясалган башка төрле җайланмаларны да кулланалар. Называется торпеда. Ловить сетки. Вот, поймали сетку. Ятмәне берничә кеше тартып чыгарды. Тузакка дистәләгән балык эләккән. Хәзер аларның улдык чәчү вакыты. Посмотри, даже икра из нее уже вытекает. На икромет пошла. Инспекторлар бу юлы йөзләрчә метр ятмәне күтәрде. Тузактагы балыкларны кабат суга җибәрделәр, ятмәләрне юк итәләр. Көннәр җылыткач, гадәттә ятмәләр арта. Холодная весна, она еще не дает возможность рыбе подняться на нерест полноценно. Вода еще холодная. Салкын су балыкларга искә тулысынча күтәрелү мөмкинлеген бирмей. Су әлегә салкын. Шуңа диятмәләрнең күп өлеше буш. Браконьерлар да моны белә. Әлегә ятмәләр күп түгел. Шулай да инспекторлар кизү тора. Балыклар улдык чәчә башлаганнан бирле инспекторлар ятмәләргә эләккән 800 тоннадан артык балыкны суга җибәргән. 60 браконьер административ җаваплылыкка тартылган. 7 кешегә карата җинаять эше кузгату өчен материалларны органнарга тапшырганнар. Айзилә Батырханова, Фируза Насырова, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары.